тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен біз Иске Кулатка районы Масеевка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Давыдов Шикүр Абубәкәр улы каршылый. Аңа 78 яшь тула. Шушы олы гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Фәвзия Ахатовна, балалары Илмира, Марат, Иркә, Венера, оныклары Альбина, Тимур, оныкчасы Лилиана, балдызы Хадия һәм барлык туганнары да котлыйлар. Масеевка, Ульяновск, Чита, Вольск шәһәрләреннән килгән һәр теләкләрне дә чәчми-түкми җиткерергә тырышырмын. Сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез гомер буе туган җиренә тугрылыклы калып, туган авылында хезмәт юлын үтте. Кайда гына эшләсә дә ул фидакар һәм намуслы булды. Башкалардан да шуны таләп итте. Кадерлебез, гаилә нигезебезнең тоткасы да, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да син безнең. Синең эшчән, ныклы, көчле канатыңа сыенып яшәвебез белән без бик бәхетле. Үз-үзеңне аямый, гаиләм диеп, балаларым, оныкларым диеп тырышуың тормышыбызга ышаныч, өмет һәм ям бирде. Тыныч хылкың, кешелекле булуың белән бүген гомереңнең матур баскычына күтәрелдең. Җирдә яшәү бәхет түгелмени? Исәнлегең булса җитәрлек. Оныкларың инде үсеп килә, исәпләсәң, исең китәрлек. Дөньяларда яшәү зур бәхет ул, кадерләрен белеп яшәсәк. Тормыш ваклыгыннан өстен булып, шөкер итеп гомер кичерсәк. Әти, олыларны олылап, кешеләрне кеше итеп аралашуың, туган жанлы булып яшәвең безнең өчен үрнәк. Синең ачык йөзең, ягымлы сүзең, төпле киңәшләрең безгә һәр вакыт яшәү көче өсти. Безне, балаларыгызны әни белән бергәләп кадерләп үстердегез. Тормышта үз юлыбызны табарга булыштыгыз. Безгә биргән яхшы тәрбиягезгә, гадел хезмәт белән яшәргә өйрәткәнегезгә зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә хәләл көчен, зур тырышлык белән төзегән өебездә сау-сәламәт булып, балаларыгызның ихтирамын тоеп, яшәргә насыйп булсын. Шатлык кайгыларны уртак итеп, җан тынычлыгында изге дугаларыгыз, киңәшләрегез белән безгә терәк булып, парлы тормышта бәхетле гомер кичерергә язсын. Яшә әле, картаюны белмә, шат күңелле булып гомер ит. Җиргә кояш ничек кирәк булса, син дә безгә шулай кирәк бит. Озын гомер бирсен Ходай сиңа, кояш бирсен наз һәм яктылык. Балаларың, оныкларың сиңа китерсеннәр иде гел шатлык. Шатлык сөенечләр ташламасын, кайгы борчу капка какмасын. Ходай сине бары безнең өчен күз карасы кебек сакласын. Хөрмәтле Шикүр Абубәкәрович, туган көнегез котлы булсын. Алдагы матур җырны якыннарыгыз сезгә багышлый. Кабул итеп алыгыз. Şükür Xuday, tağın bizini bir var. Şu günlerine jittirdin. Müslüm insanların küngüline izgeliklerine indirdin. Yana yıllar, yana yollar, uta ömür ağım suday. Yerdeminden, şefkatinden taşlama bizi Xuday. Yana yıllar, yana yollar, uta ömür ağım suday. Yerdeminden, şefkatinden taşlama bizi Xuday. Kabul etsen idi her bendengin, Күңеліне күрәтіләгін, Өз ғынахын аңлап табынғанмын, Ғафу қылсаң иді тәубәсін.
Яңа yıllar, яңа yollar Үтә гомер ағын судай Ярдәмеңдән, шәфкатеңнән Ташлама безне Ходай Яңа yıllar, яңа yollar Үтә гомер ағын судай Ярдәмеңдән, шәфкатеңнән Ташлама безне Ходай Şükür Huday İdigi günlerinde Күңелләрне рухка байыттың Мәрхәмәле гайып кишәсендә Сүтгән йолдызларны кабыздың Яңа yıllar, яңа yollar Үтә гомер ағым судай Ярдәмеңнән, шәфкатеңнән Ташлама безне Ходай Яңа yıllar, яңа yollar Үтә гомер ағым судай Ярдәмеңнән, шәфкатеңнән Ташлама безне Ходай Ярдәмеңнән, шәфкатеңнән Ташлама безне Ходай